Қонақлар вақты студияда мен Лейсан Галиева естенмісіз. Бүгінгі шарылшының түп темаларына күшебіз. Ознақпай яңа ел ұтларын қабызды. Әлмәтте бәйрәм шаралары давам етем. Қыш бабай алдыңғы спортшыларыны білеклей. Әлмәтте узган ялларда яңа йорт куллануга тапшырылды. Ул Татнефть һәм Әлмәт нефть институты белгечләренең торак мәсьәләсен хәл итү өчен төзелгән 44 фатирлы торак. Аның ачылышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Фатирлар кирәкле җиһазлар, көнкүреш техникасы һәм беренче кирәк яраклар белән тәэмин ителгән. Йортның беренче һәм икенче катларында 55 урынлы балалар бакчасы да урнашкан. Анысы уңайлы йокы, киенү, шишенү бүлмәләре, уен һәм буфет зоналарына бүленгән. Моннан тыш иза-студия, туган телне өйрәнү кабинеты, педагог, психолог, логопед кабинеты, шулай ук физиотерапия һәм массаж кабинетлары булган медицина блогы да җиһазландырылган. Шул ук көнне кампус территориясендә Коллаб Дэй конференциясе ачылды. Чарада катнашучылар Россиядә һәм дөньяда фән һәм мәгариф системасын үзгәртеп кору турында сөйләштеләр. Әлмәттә Кыш бабай резиденциясе ачылды. Бу шәһәрнең бәйрәм урыннарының берсе. Ул Татнефть компаниясе ярдәме белән бизәлгән. Штаб шәһәрдә төп бәйрәм урынында нефтчеләр мәйданында урнашкан. Бирдә көн сайын 12-дән 19 сәгатькә кадәр 8 гыйнварга тикле яшь әлмәтлеләр шигырьләр сөйли һәм яңа ел беләге ала алачак. Әлмәт Татнефть компаниясе ярдәме белән аерата матурлыкка чумды. Быел калабызның төрле мәйданчыкларында яктыртылган кырылмалар, гадәти булмаган фигуралар, фотозоналар барлыкка килде. Әлбәттә инде ул мәйданчыкларны ачу тантанасы да оештырылган төстә уза. Балалар хастаханәсе 20-нче мәктәп, шулай күп сәнле балалар бакчалары. Беренче микрорайонда урнашкан әлеге мәйданчык биредә яшәүчеләр арасында бигрәк тә популяр. Урнашкан тауларда көн дәвамында да кич белән дә рәхәтләнеп тау-шоу булса да вакытны уздырырга мөмкин. Биредә тау-шоуга гадәтләнгән балалар нәниләренә саф һава сулатырга чыккан әтиәниләр җәяү йөреп сәламәтлеген ныгытырга тырышкан әби-бабайлар. Беренче микрорайонда яшәүче халык бу мәйданчыкны күптән үз итте. Бигрәк тә бәйрәм чараларын сагынып көтеп алганнар, чөнки бу мәйданчык башлыча кышын кунаклар каршы алырга килгән. Мин биредә яшим, инде яратам новогодние праздники. Мин бергә дусларым белән очрашып киләм. Урам театры артистлары биредә ял итүчеләрне бәйрәм тамашасы белән сөендерде. Троллер булып киенгән артистлар, Хадулида бигрәк тә балаларны сөендергән акробатлар, әлбәттә инде яңа ел бәйрәменең төп әкият геройлары, Кыш бабай белән Кар кызы. Булар барысы да тамашаның тылсымын арттырып, бәйрәм якынлашуны хәбәр итте. 1 сәгать артык барган тамашадан соң биредә әле халык таралырга ашыкмады. Бәйрәм көенә беренче микрорайон халкы күңел ачуын соңга кадәр дәвам итте. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда шәһәрнең төп чыршысын ачу тантанасы узды. Шәһәрнең Татарстан мәйданында халык өчен театральләштерелгән тамаша тәкъдим ителде. Чарада оешма предприятие вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Чыршылы бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Мәйданда жиналган ознакайлылар артистлар белән бергә төрле ел фасылларына да әйләнеп кайттылар. Ел буенча башкарылган төп вакыйгаларны искә алып, чараның төп геройларын Кар кызы белән Кыш бабайны да каршы алдылар. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык ознакайлыларны якынлашып килүче яңа ел белән котлап изге теләкләрен җиткерде. Кадерле безнең балаларыбыз, якынлашып килүче яңа ел белән барыбызны да тәбрик итәм. Менә бүген инде бергәләп без сезнең белән үзебезнең шушы яңа елларыбызны һәм инде шушы чыршыбызны кабызабыз. Шәһәрне яңа елга бизәүдә катнашкан оешма предприятиеләргә рәхмәт сүзләре яңгырады. Дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Быел Ознакайның 7 зур мәйданчыгында чыршы бәйрәмнәре гөрләп уза, ә бүген исә Татарстан мәйданында төп чыршыны ачалар. Быел үзәк чыршы бик күпше бизәлгән. Монда балалар өчен уен мәйданчыклары да, халык рәхәтләнеп күзәтеп, фотоларга төшеп ял итәр өчен утлы бизәкләр, силуэт фигуралар, ел символы да урын алган. Я желаю счастья, здоровья, успехов во всем, и чтобы у них все было хорошо. Чтобы жили все очень хорошо.
Өлкәннәр дә, балалар да дәртле җырлар, күңелле музыка астында рәхәтләнеп ял итте. Якынлашып килүче яңа еллар бары тик шатлыклар, бәхетләр, тынычлык алып килсен иде. Һәм Куян елында барыбызга да сәламәтлек, озын гомер, эшләребездә уңышлар булсын. Котлысы килә бөтен азнакайларны, шушы көче яңа еллар белән. Барысына да исәнлек, саулык, тазалык, семья тынычлыклары, җан тынычлыклары, тән тазалыклары белән озак елларга насыйп итсен Алла Тәгалә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қалабызның тхэквондо белән шөгыльләнүче балалары Кыш бабай бүләкләренә призлар уйнатты. Сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга багышланган муниципаль ярышлар Мирас үзәгендә узды. Чараны районның физик культура һәм спорт идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин ачып җибәрде. Ул яшь спортчыларга гадел көрәш күрсәтүләрен теләде һәм мондый чараларның спорт үсешенә зур йогынты ясаганын ассызыклап үтте. Шуннан да бүген Әлмәт районында тхэквондо белән бик күп бала шөгыльләнә. Аларның нәтиҗәләре дә юк түгел. Мисал өчен Радмила Варфоломеева 2 тапкыр Татарстан чемпионы булган. Россия чемпионатында катнашып, ширек финалга чыккан. Тольяттида узган халыкара турнирда җиңү яулаган. Благодаря тэквондо я стала более общительной, у меня появилось больше друзей. Бу спортка килгәч, мин аралашучанга әйләндем, дусларым артты. Кешеләр дә сиңа башкача мөнәсәбәттә була башлый. Безнең командабызда бик әйбәт. Общительнее к тебе, более лояльны, что вот спортсмен рядом с тобой стоит, поддерживают. У нас очень хорошая команда. Тхэквондо белән шөгыльләнгән бала кичкенәдән нык булып үсә. Бу тән ягына гына карамый, беренче чиратта рух ныклыгы хакында да сүз бара. Моннан тыш белгечләр әлегә спорт телен үз иткән балалар хакында кичкенәдән гаделлекне белеп үсә, диләр. Яңа ел алдыннан оештырылган бу чара сәламәт яшәү рәвешен пропагандалый. Моннан тыш ярышларда физик культура һәм спорт идарәсе тарафыннан булдырылган Кыш бабай күчтәнешләрен дә тараттылар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Белектәге көчне арттыра, кыю, тәвәккәл итә һәм җинаятьчелекне киметә. Калабызда самбо үсешенә өлеш керткән спортчылар бу төр хакында әнә шулай ди. Алар белән безнең иҗат төркеме шулай ук Кыш бабай призларына оештырылган ярышларда танышып кайтты. 8-12 яшьлек бу егет кызлар самбо спортының өметле киләчәге. Ярыш киләменә аларның беренче кабат чыгулары. Күпләрнең инде шөгыль тәҗрибәсе 4-5 ел тәшкил итсә дә, каушауны көчкә тыеп торалар. Тантаналы ачышны белдереп, гимн яңгырый, уен башланды. Булат Нуриевның самбода 4-нче елы. Әнисе Ләйсән ханым сүзләренчә, бу спортка аны көчле булу теләге алып килгән. Башта җиңелеп, аннары җиңеп көрәшә торгач, лидерлык дәрте уянган. Шуңа күрә ул бик теләп йөри. Анда мин медальләр получаю. Мин аны яратам. Спортка карата мәхәббәте көчәйде. Менә хәзер йокларга ятканда да исенә төшә икән, подтягиваться итмәгән, сикереп тора дагы, мен бит әле турникта тартылмадым дип чыга дагы, турниктар тартыла башлый. Аннан инде тынычлап йокларга ята. Юность Олимпия резервындагы спорт мәктәбе тренеры Ришат Шәрәп сүзләренчә, самбо физик яктан гына ныгытып калмый, ул әле гаделлеккә, кыю һәм тәвәккәл булырга өйрәтә. Бүген мәктәптә 100 бала самбо белән шөгыльләнә. Самбо бөтен яктан да яхшы, анда бөтен әйберне бирә. Бөтен спорттан нинди ниләр бар, смелость, храбрость, бөтен әйбер бирә. Самбо спорт төре буларак меңәрлегән хатын-кыз һәм ир егетләрне шулай ук балаларны берләштерә. Әлегә кадәр алар үз көннәрен үзләре бәйрәм итеп махсус спорт чаралары оештыра торган булсалар, быелдан Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә Россиядә самбо көне рәсмиләштерелде. Ел саен аны 16 ноябрьдә дәүләт бәйрәме буларак бәйрәм итәчәкләр. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт комплексында бу көнне башка ярышларда узды. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле Әлмәт балалары өчен боччы буенча ярышларда тренер Василий Архипов, Гөлнур Сынгатова һәм Никита Миңниханов тәрбиясендә үсә торган спортчылар катнашты. Аларның алдына дөрес почмакны сайлап, төсле туп белән ак тупка эләгү бурычы куелган иде. Сәламәт кешегә бу бик җиңел булып күренүгә карамастан, мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен ул кыен эш. Шулай да аның нәтиҗәләре дә кадерле. Беренче чиратта боччы уенны физик мөмкинлекләре шикләнгәннәргә ышаныч. Бүгенге менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.